Yılның kütüp alıngan vakigası yakınlaşa. Миңа бирелгән вәкаләтләрдән файдаланып, кайда һәм нинди кыяфәттә булуына карамастан, киләсе номинант биредә пәйда булсын дип боерам. Estağfirullah. Нәрсә булды бу? Чакыру тапшырылды. Килми калмагыз. Нәрсә бу? Чакыру. Булгар премиясына чакыру. Ай, ничек инде монда бармыйсың? Нинди күлмәкне кием икән? Бал итәклесен микән? Алсуын микән? Эй, нәрсә кисәм дә матур күренермен әллә? 12 декабрь Болгар радиосының 8-нче милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Син дә читтә калма.